Сәлем дуслар, сезнең белән эфирда яшьлек тавышы тапшыруы һәм мин Мөнир Рахмаев. Безнең хит парад төрле карашлы, төрле музыка стильләре белән кызыксынган кешеләрне берләштерә. Безнең резидентлар ни бары бер нәрсә белән ошаш, аларның һәрберсе талант иясе. Бүгенге тапшыруда без яшь башкаручыларның яраткан җырчылары һәм яраткан музыка жанрлары турында сөйләшәчәкбез. Ә мин үземне рэпер образында сынап карармын. Әйе, киттек. Йоу. Sizin тавышларыгыз җитмәү сәбәпле киләсе клип яшьлек тавышы хит парадыннан төшеп калачак. Кем белән хушлашабыз? Җавап экраннарда. Һәр ел сайын килә туган көннәр, еллар тыңнан еллар үтәләр. Туган көннәр җиткәч бездә шулай кайгырабыз гомер үткәнгә. Гомер узады бүкенмәсин, үткән гомер аккан су кебек. Сагынма син үткән яшьлегеңне, яшә бүген язгы гөл кебек. Безнең хит парадыбызга яңа резидент аяк баса. Әйдәгез аның белән якынрак танышып бетик. Минем белән бергә сине сагна, без уйнаган елга буйлары, сагынуга шифа тапмамы
Рушания Мушарапова балачактан ук моңга гашык булган. Әмма җырчы булырмын дип бер кайчан да уйламаган. Яраткан җырчыларына килгәндә, Рушания Европа классик әсәрләрен һәм Латин Америка көйләрен билгеләп үтә. Зәгәфрән чәчәкләре җыр өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 050 коды белән SMS хәбәр җибәрергә онытмагыз. Моңсу күзләр килеп җитте инде, сап чәчәкләр эшеп шинделәр. Шинмәде тик сары чәчәкләрен, алар миңа өмет бирделәр. Шинмәде тик сары чәчәкләрен, алар миңа өмет бирделәр. Зәгъфран серле чәчәк, матур сары гөл чәчәк, түтәлләрне урап чыксам кайгыларым бетәшәк. Зәгъфран нинди матур моңсу күздә төсләрең, сиңа күзем карый монда карала кайгыларым. Киләм әле зәгъфран яннарына, олар тиеш мине аңларга. Узакламый салкын кышлар килер, өметләрне күмеп карларга. Узакламый салкын кышлар килер, өметләрне күмеп карларга. Зәгъфран серле чәчәк, матур сары гөл чәчәк, түтәлләрне урап чыксам кайгыларым бетәшәк. Зәгъфран нинди матур моңсу күздә төсләрең, сиңа күзем карый монда карала кайгыларым. Ümitlerim kar astında kalsa, ölürlermi soğukta alar. Kışkı karlar jirlerge yağsa da, zəğfrənlərim ölmey kalırlar. Kışkı karlar jirlerge yağsa da, zəğfrənlərim ölmey kalırlar. Zəğfrən sırlı şəşək, matır sarı gül şəşək, tütəllərini uğrap şıksam kayğalarım bütəşək. Zəğfrən nindi matır moңсу күздә төсләрең, сиңа күзем карый монда карала кайгыларым. Зәгъфран нинди матур моңсу күздә төсләрең, сиңа күзем карый монда карала кайгыларым. Зәгъфран нинди матур моңсу күздә төсләрең, сиңа күзем карый монда карала кайгыларым. Зәгъфран матур сары гөл чәчәк, түтәлләрне урап чыксам кайгыларым бетәшәк. Зәгъфран нинди матур моңсу күздә төсләрең, сиңа күзем карый монда карала кайгыларым. Сиңа күзем карый монда тарала кайгыларым, тарала күңелләрем, зәгъфрәнем матур чәчәк. Улым күз нурым, җырын башкарган Җәлил Гайбадуллин музыка белән мәктәптә кызыксына башлый. 7нче сыйныфта гармунда һәм баянда уйнарга өйрәнә. Ә инде 8нче сыйныфта әтисе аңа синтезатор бүләк итә. Шул класста ул беренче җырын яза. Җәлил Салават Фәсхетдинов һәм Фирдус Тимаев кебек җырчылардан үрнәк ала. Сәбәбе алар сәхнәдә фонограммага җырламыйлар.
başımның бар яме Bu dünyaya келуіңіне Мен сенің ұзақ күттім Улым көз нұрым сені мені Бәқітлі әтті еттің Bu dünyaya келуіңіне Мен сенің ұзақ күттім Улым көз нұрым сені мені Бәқітлі әтті еттің Әтті deyip сузасың сен Талпынып құларыңына Шотланып көзәттіп тұрам Тәугі адымнарыңна Bu dünyaya келуіңіне Мен сенің ұзақ күттім Улым көз нұрым сені мені Бәқітлі әтті еттің Bu dünyaya келуіңіне Мен сенің ұзақ күттім Улым көз нұрым сені мені Бәқітлі әтті еттің Минем нәсілімінің Келешегі дәвамы Сенде оға кішілі рухылы Татар милләттік қаны Bu dünyaya келуіңіне Мен сенің ұзақ күттім Улым көз нұрым сені мені Бәқітлі әтті еттің Bu dünyaya келуіңіне Мен сенің ұзақ күттім Улым көз нұрым сені мені Бәқітлі әтті еттің Улым көз нұрым сені мені Бәқітлі әтті еттің Людмила аланлы поп-музыкада классик әсәрләр дә ярата. Классикаға карата мәхәббәт югары уку йортларында барлыкка килә. Әйтеп үтәргә кирәк, Людмила педагогика училищесының һәм КФУның музыка факультетында белем алган. Ул Валерия, Ани Лорак һәм Йолка кебек җырчыларның иҗатын ярата. Ә сез, тамашачылар, Людмиланың җырын яратсагыз, 1320 номерына тавыш 051 коды белән SMS хәбәр җибәрегез.
Илюза Зарипова Бәләкәй чактан ук кулга тарак тотып, аякка әнисенең зур туфлиләрен киеп, көзге алдында җырлап тора торган булган. Аннан тыш әти белән әнисе эштән кайтуга 4 урындыкны берләштереп, сәхнә ясап, концерт куйган. Илюзаның җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш сүзе белән 052 кодын язып SMS хәбәр җибәрегез. Яулык бәйлим башыма, чабата аягымда, пара күзем матур үзем кеше габыз авылда. Эх, егетләр, түбәтәйләр кидегез, түбәтәй кигәннән генә мулла булып китмисез, түбәтәй кигәннән генә мулла булып китмисез. Yılmayıp күзгә карыйсыз, гармунда да уйнайсыз, алай ярыйсыз, икәнсез эштә дә сынатмыйсыз. Эх, егетләр, йылмаясыз, көләсез, әллә инде күзгез төшеп килен итәм диясез, әллә инде күзгез төшеп килен итәм диясез. Килен ашын ашатам дип башкайымны катырмаң, әле генә килене булмыйм, уйламыйм да ашыкмаң. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, биш кияү кирәк түгел, биш егетнең берсенә дә кияүгә чыган түгел. Егетем бар дип торам, яшь егетләр көләсез, күңеле тартмаган берәүне җаны сөймәсен беләсез. Эх, егетләр, беләсез дә көләсез. Егетемнән курыкмыйбыз, бер җебе кул диясез, егетемнән курыкмыйбыз, бер җебе кул диясез. Җебе түгеллеген беләм, шуңа үзем бик сөям. Гайрәтлеләр читтә торсын, ул дип янамда көям. Эх, егетләр, сез булдыклы бик беләм. Кыз тамагы шаяртмагыз, бары тик аны сөям. Кыз тамагы шаяртмагыз, бары тик аны сөям. Эх, егетләр, түбәтәйләр кидегез, түбәтәй кигәннән генә мулла булып китмисез, түбәтәй кигәннән генә мулла булып китмисез. Сөмбелә Еркеева беренче сыйныфта иң матур җыр дигән конкурста катнаша. Әнисә җырын башкарганда микрофон шнурына аның аягы чорнала. Сөмбелә бу ситуациядә югалып калмый. Бер аягы белән дөп итеп идәнгә сикерә. Шуннан соң аңа тормышта гына түгел, сәхнәдә дә киләчәгең бар дип беренче урын бирәләр аңа. Быел Сөмбелә музыка көләтен тамамлап, КФУның музыка билгечлеге бүлегенә укырга керде. Без аны әлеге вакыйга белән котлыйбыз һәм аның җырын тыңлыйбыз.
Uçraşu mizgili ismi de benim Yılmayıp yanıma kilüvüm Durmuşumna mehabetke gümüp Güngelimde suyu kuzgalttım Durmuşumna mehabetke gümüp Güngelimde suyu kuzgalttım Seni minim yazmışım Tek bulma yalgaçım Yaradılar bulsun gazapsız Yoğaltmasak idi Yürekteki hisni Yeşik suyularını yalartıp yazmasam Tek bulma yalgaçım Yaradılar bulsun gazapsız Yoğaltmasak idi Yürekteki hisni Yeşik suyularını yalartıp Seni minim yazmışım Tek bulma yalgaçım Yaradılar bulsun gazapsız Yoğaltmasak idi Yürekteki hisni Yeşik suyularını yalartıp Yeşik suyularını yalartıp Келесі резидентimiz узган атадагына яшик тавышы хит парадына көрүгө карамастан, тамашачылар белән яратылып өлгерде бугай. Алдагы тапшыларда да ул позицияларын бирешми, юлын дәвам итсен дип теләсәгез, 1320 номерына Таур дип башлап 059 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Яки TM телеканалының официаль сайтында тавыш бирегез. Тагында зур бәхет бармы, әни булудан кала. Үз әнисе кочагында иркәләнсен һәр бала. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, кызым миңа, ышар өчен омтылу. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, әни миңа, ышар өчен омтылу. Үз әнисе кочагында, үзе бәхетле бала. Асыл сыйфатларны да ул үз әнисеннән ала. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин әниемә, әни миңа, ышар өчен омтылу. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, әни миңа, ышар өчен омтылу. Кызым минем, иркә гөлем,
Yazmışның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, кызым миңа, ошар өчен омтылу. Yazmışның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, әние миңа, ошар өчен омтылу. Яраткан өчен үзен, күніне бір кез мәртәбә кабатлый мәне сүзен. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин әньемә, әнье миңа, ошар өчен омтылу. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Сенің үшін жырын башқарған Регина Терегулова Уфа қызы. Ул хит парадыбызның ең яш катнашучысы, аңа не бары 16 яш. Регинаны алдазыр уңышлы ижат юлы көтә дигән өмет белән сезгә аның жырын тәкъдим итәбез. Әлеге жыр күңелегезгә хуш килсә, 1320 номерына таур дип башлап 058 коды белән SMS хәбәр җибәрергә онытмагыз. 3нче урын иясен экраннарыбызда каршы алабыз. Жылы яңгыр тамшысыдай, кірпігіңе келе қонасым. Яңгыр шишмелері болып, битлеріңе келе юасым. Сенің үшін, ешім бұл дүнияда. Көңіл толы сүйуті, қошып болмай бәрі қойда. Сенің үшін, ешім бұл дүнияда. Көңіл толы сүйуті, қошып болмай бәрі қойда. Күкте яқты йолдыз болып, жемілдесі иді бір сиңа. Йолдыз яңгырлары болып, томасылар иді ұшыңа. Сенің үшін, ешім бұл дүнияда. Көңіл толы сүйуті, қошып болмай бәрі қойда. Сенің үшін, ешім бұл дүнияда. Көңіл толы сүйуті, қошып болмай бәрі қойда. Төннәріңді шәмнәр болып, сенің үшін келе янасым. Сүйерге де сүйелерге, янарыңда келе қаласым. Сенің үшін, ешім бұл дүнияда. Көңіл толы сүйуті, қошып болмай бәрі қойда. Сенің үшін, ешім бұл дүнияда. Көңіл толы сүйуті, қошып болмай бәрі қойда. Сенің үшін, ешім бұл дүнияда. Көңіл толы
koyda. Senin üçün yaşım bu dünyada. Көңіл тулы süyuta koşup bulmay bir koyda. Көңіл тулы süyuta koşup bulmay bir koyda. Dinara Rəhimov muzika balaşaqdan uğaşı. Ул әтисенең җырларын тыңлап, аңа кушылып җырларга өйрәнә. Яшь башкаручы Венер Ганиев, Айдар Галимов һәм Хайдар Бигичев кебек җырчыларның иҗатларын ярата. Шит ил җырчыларына килгәндә, Динара Майкл Джексонны һәм Дженнифер Лопесның иҗатын ярата. Яшь гомер бер генә җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 053 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Сезнең тавышлар ярдәмендә икенче урынны яулаучы клип. Бергәләп карыйбыз. Яшьлек үтеп китәр. Үтәгәннәр кайтмас, таңнар табада датмас. Күңелләрне ямлы, матурлык һәм ярату. Яратып яшикле, яшик безне яратып. Елмаек без һәр көнне, елмаек без һәр көнне. Елмаюлы якты йөзләр булсын иде һәр көндә. Яшь-гомер бер генә. Булык безгән бәхетле. Безнең кулда бәхет, яшик без рәхәтләнә. Юлларыбыз уңар, яшьлектә матур узар. Сөенеп яшикле, яшик без сөенеше. Елмаек без һәр көнне, елмаек без һәр көнне. Елмаюлы якты йөзләр булсын иде һәр көндә. Яшь-гомер бер генә. Яшь-гомер бер генә. Чирлектә безгә нәтиҗә. Күңелле яшәкмә. Тамашын яратып. Мин İlham Шакиров башкарган җырларны яраттым, яратам һәм яратачакмын, ди Ленар Солтанов. Шулай җырчы Фирүз Кахиров һәм Идрис Газиев кебек җырчылардан үрнәк ала. Гомумән, Ленар Идрис әфәндегә бик рәхмәтле, чөнки аның дәресләре резидентыбызга зур йогынты ясаган.
Ленардың жері үшін тауыш берерге телесәгіз 1320 номерына тауыш 056 кодын yazып жіберерге ұнытмағыз. Шәп клибі білән бірінші орынны яулаған жыршы сіздің кранарда. Қаршы алабыз. Min gayet bile senin allarında Mehabbetni saklayalmadım Seni mengelikке yoğaltkanı Sınlap kına, sınlap anladım Kişi sözü kaya ümitlerine Niye şulay sınlap anladım Ömrümnün asıl yıl kayılarım Sensiz öttüm bağırım, sensiz öttüm Kişi sözlerine aldandım Öz gözüngni yuvatırga dile İste ot içinde yangana Eriniş göz yaşına tulgan idi Bağırkayım senin canlara Kişi sözü kaya ümitlerine Niye şulay sınlap anladım Ömrümnün asıl yıl kayıların Sensiz öttüm bağırım, sensiz öttüm Kişi sözlerine aldandım Kenevler sınlap kildi Sensiz öte indi bağnara Senin renişiş yeşkeylerin Qorangılıйдыр göz allara ümitlerine
sözlerine aldandım. Ömrümün asıl yıl kayları sensiz öttüm bağrım, sensiz öttüm. Kişi sözlerine aldandım. Şunun bilen tapşırığımız tamam. Dostlar, yaratkan rezidentiginiz için tauş birirge unutmağız. Bunu iki türlü variant bilen işlep bola. SMS haber yardımında, yaki TMTV kanalının Vkontakte ofisial türkümünde. Yaratkan jırlarınızı tınlap turmuşqa pozitiv qarash bilen yaşaygiz degan tilak bilen men Munir Rahmayev sizning bilan sog' bo'lasham. Пока. Olib baruşlarının kızıklı obrazı için superkostyum.ru kibitine rahmetimizni bildiremiz. Superkostyum.ru'da karnaval kostyumlarının, aksesuarlarının keng assortimenti. Bilişmeler için telefon 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.